Традиция һәм осталык артефактлары үзе традиция һәм осталык башлангычы булган сакчыда. Роман, син ничек уйлыйсың? Традициялар күчә килә торган нәрсә. Осталык булдыра ала торганы. Фикерем чуалды. Ярар. Әйдә булай фикер йөртик. Традицияләр һәм осталык. Икесе бергә. Нәрсә була бу, Зөләйха? Бу һөнәрләр. Һөнәрләр кайда киң таралган булырга мөмкин? Кайда? Баш калада. Әйдел буе Болгар дәүләтенең баш каласы. Ансын беләм. Болгар шәһәре. Болгарга барырга кирәк. Калганын барып җиткәч уйлашырбыз. Менә ул борынгы Болгар. Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласы. Я нәрсә? Эзләй башлыйк. Нинди матур йорт. Әйдә керик. Бу Ислам музее. Ул әле яңа төзелгән. Без анда керәчәкбез, ләкин соңрак. Кара, бу хан төрбәсе. Борынгы заманнарда биредә күренекле кешеләрне җирләгәннәр. Әйе. Бигрәк куркыныч урын. Әнә тегендә ак пулат. Тарихчылар аны болгарларның мунчасы дип саный. Ул борынгы Рим термаларына охшаган. Шуңа да аның тагын бер атамасы бар. Хан мунчасы. Роман, кара. Монысы кара пулат. Ни өчен кара? Кара пулат турында берничә риваят бар. Шәхсән минем үземә мондый ошый. Тыңла. Аксак Тимер Болгарга һөҗүм иткәч, бу җирләрнең әмире гаиләсе белән монда кача. Шуннан соң Аксак Тимер бинага ут төртә. Бары тик хан кызы Туйбикә генә исән кала. Ул кап-кара төтен эченнән ап-пак киемдә пәйда була. Бөек гаскәр башлыгы аның гүзәллеген күреп хайран кала. Соңыннан аңа өйләнгән дә диләр. Менә ичмасам тарихны казып чыгардың син. Чыгардым. Әйе шул, Роман, монда бит археологлар казу эшләре алып бара. Әйдә тизрәк. Үзе музей. Шуны җыштырып та куймаганнар. Абынып егылырлык. Каян эзләргә инде? Белмим. Ого, кайдандыр нур чәчелә. Монголлар киттеме? Монголиядан килгән туристларны бүген күрмәдек буга әле. Туристларын да әйтер идем. Каланы туздырдылар, кешеләрен әсирлеккә алдылар. Сез моннан берничә ел элек куып җибәрелгән монголлар турында әйтәсезмени? Менә ичмасам йоклаганмын. Ой, артефактлар кайда? Орнында. Димәк, син артефактлар сакчысы? Мин сине сөйләшә торган ташкына дип уйлаган идем. Беләсегез килсә, кем әфәнде? Йорт ияләре йоклаганда ташка әверелә. Артефактлар дошманнар кулына эләкмәсен өчен мин йокыга талдым. Йортым! Мин кайда инде хәзер? Мин нинди йорт иясе инде хәзер? Бәлки сез безнең музейда яшәп торырсыз? Тик экспонат буларак кына түгел, анда сак яхшы эшлиме? Ведомстводан тыш. Нәрсә икәнен белмим, ләкин куркыныч яңгырый. Ук сездә булгач, артефактларны мин сезгә тапшырырга тиеш буламмы? Булар осталык һәм традиция артефактлары. Штуплар өчен шагыманга ни кирәк? Утка корбан китерсен ул тизрәк яктырса да ай туктар ул кашмас. Тимер тырнактан котыла алмас. Иреккә чыгар мизгел.